الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا الذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Bizga iksiz cheksiz ne'matlar berib, bir gina mezgilga da o'z rahmatidan tashlamovchi, ota-onamizga qaraganda da nig'roq yaratuvchi Alloh Rabbimizga dan va maqtovlar bo'lsin. Barcha g'alamlarga rahmat uchun berilgan qalblarimizning tabibi ham nuri bo'lib turuvchi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ko'ngillarimizning eng turidan chiqqan salovat shariflarimiz bo'lsa edi. Muhtaram jamoat, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Jum'a muborak bo'lsin. Kishilik jamiyatning eng muhim ham eng birinchi negizi bo'lib g'ayla turadi. G'aylalar ne kadar tüzük bulsa, cemiyette de Allah'ı hükümlerin ütev, şu kadar güçlü ham nıklı bulaşak. Ul g'aylalar tire yakka, yakşılıkны gına taratacak ham alarga har ayşan yamanlık ütüp kıra almayacak. Mınday g'aylalardan cemiyetke tüzüklendiruvchiler gına çıkacak. Алар арасында һәр кемгә үрнәк буларак балалар, игелекле хатын, күркәм тәрбия бирүче ана һәм башка тезекләндерүчеләр булачак. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям мусламаннар җәмгыятендә һәр вакыт туганлык хөкем сөрсен һәм аларның тормышларының килешү, эшкерсезлек һәм үзара аңлашу тулыландырып торсын өчен бүтән көчен куйган. Гаиләдәге бүтән уңыш бер-берне аңлау, гафу итә белү һәм үзара мәрхәмәтле булудан килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйткән: "Мәрхәмәт кылучыларга Аллаһы Тәгалә дә мәрхәмәт кылыр." Шулай булгач, җирдә булганнарга мәрхәмәт кылыгыз, Аллаһы да сезгә мәрхәмәт кылыр. Мөхтәрәм җәмәгать, күңел башлыгын эш пышу, хәсрәтләнү, тынгысызлыкны бетерә торган бердән-бер юаныч, таяныч ислам динебездер. Динебезне белү, өйрәнү, гыйлем алу, халкыбызның күркәм гурыф-гадәтләрен, буыннан-буынга тапшырылган дини тәрбия үлгеләрен саклап, балаларыбызга, оныкларыбызга җиткерү бүгенге көндә гаиләнең төп бурычы булып тора. Әмма гаиләдә ата-ана үзе дә динне белмәсә, әби белән бабайда да гыйлем бик сай булса, бала, оныкларыбызны кем тәрбияләр? Бүгенге көндә күп кенә мәчетләребез каршында оештырылган дини укулар, мәдрәсәләребез бу нисбәттә балаларыбыз өчен зур ярдәм булып тора. Анда әби, бабайларга да, әти-әниләргә дә, яшүсмер һәм сабыйларыбызга да дин асылын, милли тәрбия бирү өчен бүтән мөмкинлекләр дә бар. Ризаиддин Фахриддин әйтүе буенча, дини гыйлем алу ислам динебездә беренче нигезләрдән булып тора. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, бала тирә-якны танып белүгә иң башлап гаиләдә өйрәнә. Гаилә аша урамга, олы дөньяга чыга.
Оясында ничек очканда шулай дигән мәкалебез дә шуннан тугандыр мөгаен. Гаилә тәрбиясен төп өйгә аңа җилкәсенә төшә. Төрле яшьтәге һәм дәрәҗәдәге кешеләрдән синең өчен бу дөньяда иң якын кеше кем дип сорасаң, меңләгән җаваплар арасыннан әниемнән дә якын кеше юк бу дөньяда дигән җавап өстен чыгыр мөгаен. Әниләребез үз газизләренең булган бурычу шатлыкларын үзләренең йодрык хәтле генә йөрәге аша үткәреп, алар өчен борчылып яши. Бала үскән саен борчулар арта диләр. Ләкин ана кешене бу сүзләр куркытмый, кирәсенчә ул сабыена көч биреп, аның белән алга атлый. Агачның җимешләре өлгергән саман балалар да буйга җитеп анадан аерылалар. Ул баласын бер мизгелгә дә онытмый. Аның исән-имин туры юлдан йөрүен үтенеп, һәр көн Аллаһ Тәгаләдән ялварып сорый. Тик ни кызганыч, күпчелек вакытта әниләрнең изге сүзләре, дугалары өйнең бусагысын атлап чыгуга ук онытыла. Чөнки балада дини тәрбия, иман орлыгы тәрбияләп үстерелмәгән. Иреккә чыккач, кызчыкның башын төнге клуб, биюләр һәм башка төрле уйлар бал кортлары кебек сырып ала. Баланы дини итеп тәрбиялик дисәк, иң башлап гаилә берлегенә ирешергә кирәк. Моннан тагын шундый сорау туа: булачак гаиләне кайда тәрбиялиләр соң? Кызганыч, бу сорауга да төгәл генә җавап табуы кыен. Күпчелек очракта яшь гаиләгә үз дөньясын, үз тәҗрибәсенә таянып кына башлап җибәрергә туры килә. Мәшһүр галимебез Риза Фахриддиннең бала чакта алган тәрбияне соңыннан бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмас дигән сүзләрен һәр ата-ана үз йортында барысына да күренеп торган урынга алтын хәреф белән язып куярга тиеш. Тормыш соңлауны гафу итми. Яңадан дини тәрбия бирергә тырышу кузгалып, күздән югалган поездны куа башлауга тиң. Мөхтәрәм җәмәгать, яшәү рәвешенең төп күрсәткече булып гаилә тора. Гаилә бүген халыкка аңлатыла торганча әти-әни һәм мин генә түгел, бәлки әби-бабай, әти-әни һәм без балалар, ягъни ким дигәндә 3 буынны эченә алырга тиеш. Шушындый гаиләдә генә шәхес формалаша, бала дөрес дини тәрбия ала. Бүген әби-бабай аерым гаилә булып яши. Шулай булгач, нинди тулы гаилә турында сүз алып барырга мөмкин? Без бүген яшьләр проблемасы дип еш сөйлибез. Яшьләрнең бер проблемасы да юк. Бөтен проблема зурларда, ягъни урта һәм өлкән буында. Яшьләргә килгәндә исә алар дөньяның бөтен ләззәтен, шакшысын тотыйлар. Чөнки аларны без үзебез ата-ана шулай итеп тәрбиялибез. Дөрестлек итеп әйткәндә, без аларны тәрбияләмибез. Матди яктан тәкъмин итәбез, тәрбия белән шайтан шөгыльләнә. Бездән тәрбия белән шөгыльләнергә вакытыбыз юк. Мәчеткә йөрергә вакытыбыз юк. Дөнья малы артыннан куабыз. Күбебез бала өстендәге бурычларның берсен генә дә тиешенчә үтәмибез. Бит ата-ананың баласы алдында 3 бурычы бар. Бала тугач аңа матур мәгънәле исем кушу. Бала унны, сулны аера башлау белән Коръән өйрәтү. Бала бәлигәткә ирешкәч аны никахлаштыру. Кардәшләрем, балалар ата-ана өчен тормыш юанышы һәм горурлыгы. Шуңа күрә ата-анага үзләренә ышануга, ялган горурлыкка бирелү кирәкми. Алар тәрбиядә теге яки бу ялгышлыкны ясамау өчен һәрвакыт сак, уяу булырга тиеш. Ата кеше балаларына бирә торган иң яхшы нәрсә
яхшы дини белем, ислам нигезләренә төшендерү, Коръәнне һәм сөннәт гамәлләрен өйрәтү. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә шул әгәр балаларга кичкенәдән минем турында уйланчы һәм һәрвакыт ярдәм итәргә әзер торучы, дагаларымны ишетүче, кайгыраларымны аңлаучы зат Аллаһ Тәгалә бар дигәнен хакыйкатьне аңлата алсак, иң зур тәрбия булган биргән булырбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһның таныган кеше теле белән дә, кулы белән дә, гамәле белән дә башкаларны рәнҗетмәс диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Яхшыны яманнан, хәләлне харамнан айырып, дине тормыш алып барырлык кеше әзерләү безнең, мөхтәрәм җәмәгать, төп бурычыбыз булып тора. Мөхтәрәм җәмәгать, балаларыбыз каршында кылган гамәлләребез дөрес һәм фақат Аллаһ ризалыгы өчен булса иде. Балаларыбызга дини тәрбия биреп, кылган гамәлләребезнең савапларына ирешеп, дөньяда да, ахиратта да Раббыбыз ризалыгында булырга насыйп булса иде. Мөхтәрәм җәмәгать, наши с вами дети – это воплощение любви, отрада родителей и украшение жизни. От их здравия и всестороннего благополучия зависит будущее общества, в котором они живут, мы живем, зависит наш завтрашний день. И крайне важно воспитать в подрастающем поколении человечность. Иначе завтра общество превратится в дикарей, пожирающих и притесняющих друг друга ради добычи очередного куска хлеба с маслом. Если мы и сегодня не уделим должного внимания привитию детям мусульманских канонов, норм морали и нравственности, то только одному Всевышнему ведомо, какими людьми они вырастут. Поэтому в мусульманской семье воспитание детей является одним из приоритетов. И оно включает в себя не только хорошее образование, но и воспитание. Ведь пророк, саллаллаху алейхи вассалям, как говорил, лучшее, что родитель может даровать своему ребенку, это хорошее воспитание. Также посланник Аллаха говорил, будьте щедры к детям и воспитывайте их наилучшим образом. Также посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, будьте набожны и проявляйте справедливость между детьми, ровно и одинаково проявляйте к ним заботу и внимание. И также посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, для отца воспитание ребенка более значимо и ценно, чем ежедневная выплата весомой милостыни. Также посланник Аллаха говорил, кто воспитывает двух дочерей, делая это благородно и терпеливо, для того они станут защитой от адского наказания. Смотрите, огромное количество хадисов пророка, саллаллаху алейхи вассалям, указывают нам на необходимость, важность правильного воспитания наших детей. Имам Аль-Газали, учитывая многие аяты и хадисы, сказал, знай, что воспитание детей является среди прочих наиважнейшим, наиглавнейшим делом. Дети – это временно веренные родителям Всевышним, то есть аманат, за что им держать ответ перед Создателем. Мухтарам җәмәгать, сердце ребенка при рождении лишено каких-либо отпечатков, сознание его свободно от стереотипов, правил и убеждений. И ребенок восприимчив ко всему, все впитывает. Если его приучат к благому, обучат хорошему и воспитают в этом ключе, то он будет счастлив и в мирском, и в вечном. Родителям его и всем, кто принимал участие в его образовании и воспитании, воздастся благом за все его праведные дела и поступки. Садакатуль джария. Если же он привыкнет к злу или будет оставлен без внимания, то станет несчастен и ляжет грузом на плечи тех, кто обязан был воспитывать его.
Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, для нас является примером. Вот подвижник пророка Анас, да будет доволен им Аллах, повествует: я не видел никого, кто был более архам, то есть, да, архам, мягкосердечным, милосердным, сострадательным к детям, нежели посланник Аллаха. И также пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорил: не из нас тот, кто не проявляет жалость к младшим, то есть не щадит их, не прощает, не проявляет немилосердия, и кто не знает уважения к старшим, кто не чтит старших и не оказывает им почета и уважения, то есть таковые не являются носителями вот этой мусульманской культуры, говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям. И безусловно, мухтарам джамаат, в семье должен присутствовать авторитет родителя, но не деспота или демагога, запрещающего ребенку что-либо даже без объяснения причины. Это крайности воспитания, а именно прислушивающегося и разъясняющего, порой советника, друга, но в то же время человека, который ответственен за его развитие. То есть авторитет – это прежде всего, мухтарам джамаат, ответственность. Также, кроме того, между родителями и детьми в семье должна присутствовать определенная дистанция. Ребенок должен понимать, что есть пространство для взрослых, есть его собственное пространство. В Коране об одном из таких моментов говорится: если дети достигнут совершеннолетия, тогда всякий раз, заходя в комнату старших родителей, пусть просят разрешения войти, подобно всем остальным взрослым. То есть сохранять дистанцию – это также не делиться своей взрослой жизнью, различного рода семейными проблемами с ребенком, то есть серьезно не конфликтовать, не спорить на глазах детей, дабы те не проникались неуверенностью к своим родителям, и не стала бы проблема, кому из двух взрослых людей, одинаково дорогих, но не имеющих согласия, можно верить. И, конечно, еще хуже, когда родители пытаются стать своему ребенку, своему чаду сверстником. Каждому в семейной иерархии отведена своя роль. Можно быть товарищем своему ребенку, но при этом оставаться взрослым и не пытаться преодолеть грань, разделяющую поколения. Каждый на своем месте. Это основной закон семейной гармонии. И чтобы стать личностью, ребенку необходимо столкнуться с границами, иметь дело со зрелыми личностями и получать твердые и поэтому внушающие доверие ориентиры. Пусть же Всевышний Аллах Раббуль Изза помилует нас и наших детей, дав благословение на становление воспитанными, благонравными и всесторонне развитыми. Мухтарам джамаат, альхамдулилля, у нас на территории мечети Ярдам 3 июня в понедельник в 9 часов утра состоится детский праздник. Будут различные развлекательные мероприятия, спортивные игры. Приглашаем всех желающих. Будет очень интересно как для детей, так и для родителей. Баракаллах. Аля инна ахсанал калами ва абля низам калямуллахи al-малик al-азиз al-аллам кама каля Аллаху табарака ва та'аля фил калям ва иза кури'a al-Qur'ан фастами'у лаху ва анситу ла'аллакум турхамун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام.